Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2026 елның 15 гыйнвар пәнҗешәмбе көне атна кичен Әнкарада 14 сәгать сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц ишлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Votis радио каналыннан тапшырыла. Тапшыру безнең бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөнья шәхесләре язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркиянең хезмәт һәм социаль яклау министрлыгы Төркия һәм Сомалиның Төркия-Сомали уртак хезмәт комиссиясының беренче утырышы протоколына һәм 2026-2027 елларга караган эш планына кул куеп килешүне рәсми рәвештә гамәлгә кертүләрен ачыклады. Министр Ведат Ишыкхан документларның эш урынын тикшерү, хезмәт сәламәтлеге һәм куркынычсызлыгы, халыкара хезмәт мобильлеге, һөнәри әзерлек һәм милли һөнәри стандартлар кебек өлкәләрдә тотрыклы хезмәттәшлек тәэмин итүне максат итеп куюын белдерде. Соңгы елларда ике яклы мөнәсәбәтләрнең стратегик юнәлеш алуын да әйтте. Төркия Җумһурияте тышкы эшләр министры Хакан Фидан белән Ирандагы вазифадашы Аббас Аракчи шәршәмбе көнне региональ киеренкелекләрне киметү адымнары турында сөйләште. Бу ике ил тышкы эшләр министрының сишәмбе көнне узган сөйләшүдән соң 24 сәгать эчендә икенче элемтәсе булды. Төркия дипломатик чыганакларына караганда Аракчи белән телефон аша элемтәсендә Фидан төбәктәге киеренкелекләрне киметү ысулы буларак сөйләшүләрнең мөһимлеген ассызыклады. Иранда реалның кискен кыйммәт югалтуы һәм икътисади шартларның начарлануы сәбәпле 28 декабрьдән бирле Тәһранның зур базарында башлаган протестлар дулкыны күзәтелә. Протестлар башка шәһәрләргә дә җәелде. Хөкүмәт рәсмиләре АКШ һәм Израильне баш күтәрүләрне һәм террорчыларны яклауда гаепләде. Үлүчеләр саны турында рәсми мәгълүматлар игълан ителмәсә дә, АКШта урнашкан кеше хокукларын яклау төркеме үлүчеләр саны куркынычсызлык көчләре һәм протестчыларны да кертеп 2550дән арткан һәм 1134дән артык кешенең яраланган дип фаразлый. Русия Америка Кушма Штатларын Венесуэлага һөҗүм һәм Иранга яунаулары белән глобаль тәртипне бозуда гаепли. Русия тышкы эшләр министры Сергей Лавров әйтүенчә, Николас Мадуроны бәреп төшерү максаты белән канунсыз операция оештырып Иранга һөҗүм янавы белән куркытып АКШның үзе төзүгә ярдәм иткән халыкара системаны җимерүен белдерде. Шәршәмбе көнне Лавров АКШның Мадуроны урлау операциясе турында бу халыкара хокукның ачыктан-ачык бозу дип белдерде. Ул шулай ук Русиянең берлектәше Венесуэла белән төзелгән килешүләргә тугры калачагын әйтте. Лавров АКШның күптәннән яклап килгән принциплардан баш тартуы аның үз имиджына зыян китерә дип саный. Ул Мәскәүдә Намибияле вазифадашы белән үткәрелгән матбугат очрашуында Америкалы вазифадашларыбыз шулай эшләгәндә алар ышанычсыз булып күренәләр диде. Bloombergның АКШ илбашы Дональд Трампның махсус вәкиле Стив Уитков белән аның кияве Джаред Кушнерның Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин белән очрашу өчен Мәскәүгә барырга планлаштыруы турындагы хәбәре соралгач, Лавров Путинның Украинада тынычлык урнаштыруга кагылышлы җитди сөйләшүләргә ачык булуын күп тапкырлар белдерүен әйтте. Лавров шулай ук Вашингтон җитәкчелегенең Мәскәүгә Украина өчен соңгы тынычлык тәкъдимнәре турында мәгълүмат бирүе файдалы булачак дип өстәде. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Дональд Трамп Русия-Украина сугышында тынычлык урнаштыру килешүенә киртә куючының Русия түгел, Украина булуын әйтте. Бу белдерү Мәскәү җитәкчелегенең Украинадагы сугышны туктату белән кызыксынмавын даими рәвештә җиткерүче Европалы берлектәшләрнең сүзләренә туры килми. Трамп Русия лидеры Владимир Путинның 4 ел баручы сугышны туктатырга әзер булуын, Володимир Зеленскийның тынычлык урнаштырырга теләмәвен әйтте. АКШ җитәкчелегендәге сөйләшүләрнең икенче бөтендөнья сугышы
ошондан бирле Авропадагы эң зур жер конфликтин хал этүүдө эмне үчүн оңошсуз болуу турындагы сурауга Трамп Зеленский деп жооп берди. Иран тышкы иштер министри Аббас Аракчи Израилдин һәр вакыт АКШны үзе үчүн сугышырга мәҗбүр итүен әйтте. Иран урамнарынын канга буялуын җиткергән министр Израильны протестчыларга корал бирүү белән мактануудагы ипләп, моның йөзләгән үлемгә китерүен белдерде. Иран министры шулай ук АКШ башы Дональд Трампның Ирандагы үлемнәрне туктатырга теләгән очракта протестчыларны коралландыруны булдырмау өчен Израиль белән сөйләшүе зарурлыгын ачыклады. АКШ башы Дональд Трампның махсус вәкиле Стив Уитков Газидәге утны туктату планының икенче этабының башлануын җиткереп, бу барышның төп максатының коралсызлануу, технократик идарә һәм кабат төзекләндерү булачагын белдерде. Уитков әйтүенчә, АКШ Хамасның килешү буенча үз йөкләмәләрен тулысынча үтәвен көтә. Моңа үлгән соңгы тотыкның тиз арада кире кайтарылуы да керә. Уитков моны үтәмәү җитди нәтиҗәләргә китерәчәк диде. Иранның һава киңлеге күп кенә очышлар өчен вакытлыча ябылуның тәмамлануыннан соң кабат ачылды. Күзәтү мәгълүматлары очкычларны Тәһранга таба йөрүен күрсәтте. Күпчелек очышларның вакытлыча туктатылуы тәмамланганнан соң Иран һава киңлеге хәрәкәт өчен яңадан ачылды. Күзәтү мәгълүматлары очкычларның Тәһранга таба очуын күрсәтә. Онлайн очышларны күзәтү хезмәте Flight Radar 24 пәнҗешәмбе көнне һава миссиясе белдерү белән Иран һава киңлеген шикләгән белдерүнең вакыты чыгуын һәм ил һава киңлегенә берничә очкычның керүен раслады. Иран иминлек протоколларын сәбәп итеп рөхсәт ителгән халыкара килү һәм китү рейсларыннан кала һава киңлеген барлык очкыч сәфәрләре өчен вакытлыча япкан иде. Беренче белдергедә Тәһран һава киңлегенең 15 гыйнварга кадәр ябык калачагы һәм гражданлык авиациясе идарәсеннән алдан алынган раслау белән кайбер очышларга гына рөхсәт ителәчәге әйтелгән иде. Бу адым региональ һәм эчке киеренкелек, шул исәптән Ирандагы хөкүмәткә каршы протестлар һәм халыкара тикшерүләр арткан чорда ясалды. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия Авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төрки дөнья шәхесләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөнья шәхесләре тапшу тезмәбезнең бүгенге чаралышында Төрки дөньяда бердәмлек чакыруы, Юсуф Акчуранның визионы күзаллауы темасына тоқталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дугач Ипәкнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Төрек тарихының иң давыллы борчулы чорларында милләт язмышын кылыч белән генә түгел, каләм һәм тирән стратегик акыл белән дә формалаштырган зур шәхесләр арасында Юсуф Акчура аерылып тора. Ул үзенең гомерен Идел буйларыннан алып, Анкара үзәгенә кадәр төрек бердәмлеге идеалына багышлады. Ул җимерелү алдында торган императорлык көлүннән күтәреләчәк Төркия дәүләтенең фикри, интеллектуаль нигезләрен салды. Юсуф Акчура 1876 елның 2 декабрь көнендә Русиянең Сембер каласында танылган татар гаиләсендә дөньяга килә. Акчураның балачагы Төрки дөньяның ике зур кытыбы булган Казан һәм Истанбул арасында сәяхәт кылып уза. Ул әтисен 2 яшында югалты, 7 яшында әтисе белән Истанбулга күченә. Юсуф Акчураны төрек сәяси фикере тарихында чыннан да иң якты йолдыз иткән вакыйга. Аның 1904 елда Казанда язган сәясәтнең 3 төрі мәкаләсе. Бу текст төрек милләтчелегенең беренче сәяси манифесты һәм Кызыл алмага алып баручы юл картасы була. Бу мәкаләдә Акчура Османда императорлыгын җимерелүдән коткару өчен 3 юлны акыллы рәвештә өлчәп карый. Госманлылык, исламчылык һәм төрекчелек.
Ул Госманлылык идеясын, ягъни императорлыктагы барлык элементлардан уртак Госманлы милләте булдыру омтылышын шур контекстында мөмкин түгел дип саный. Исламчылык сәясәтен исә теоретик яктан дөнья мусульманнарын берләштерә алу сәләтендә көчле дип санаса да, гамәлдә мусульман колонияләренә ия булган Англия, Русия, Франция кебек Европа көчләренең моңа һич юл куймаячагын раслый. Акчураның йөрәгендә һәм мантыйгында, акылында яткан чын юл төрек милләтчелеге иде. Ул төрки дөньяны бер бөтен итеп күрә һәм Япониянең Азиядә башкарганы кебек, Госманлы төрекләре дә бу берләшүдә әйдәп баручы роль уйнарга тиеш дигән фикерне хуплый. Төркия, төрек бердәмлеге идеалы хыял гына түгел, төркиләргә дөньяда лаеклы урын алырга мөмкинлек бирәчәк бердән-бер сәяси программа. Акчураның шушы реалистик карашы, шулай ук Төркия җумһуриятен төзү фәлсәфәсенең нигез ташларының берсе булды. Юсуф Акчураның милләтчелеге шекләренә узып киткән тулы аңлауга нигезләнгән. Ул төньяк төркиләре белән Госманлы төрекләрен бер-берсенә таныткан илче фикер күпере була. 1905 елдагы Русия инкыйлабы вакытында Русиядагы төркиләрнең хукукларын саклау өчен Русия мусульманнары иттифакы партиясын төзи. Казан мөхбире газетында төркиләрнең уртак эшен игълан итә, уртак дәгъвасын яктырта. Акчура Исмәгыйль Гаспралының телдә, фикердә, эштә берлек шигарын иң яхшы итеп аңлаган һәм тормышка ашырган шәхесләрдән берсе була. Түрк йорды журналы һәм түрк учакларының төзелүендә урын алып, милләтче зиялылар берләшә алырлык институциональ кысалар булдырды. Аның өчен төрки дөнья Балканнан алып Кытайның бөек диварына кадәр сузылган. Кайгыларны да, шатлыкларны да уртаклашкан зур гаилә. Акчура төркиләр бер-берсен белмәгән, танымаган, аларның телләре һәм тарихы оныттырылган чорга каршы чыкты. Ул 1928 елдагы түрк елы кебек әсәрләре белән милли хәтерне яңартырга тырышты. Юсуф Акчура идеялары тудыручы зиялыгына түгел, милли көрәш сынауларын кичергән каһарман һәм җумһурият төзүдә роль уйнаган дәүләт эшлеклесе була. Ул 1921 елда Анкарага килә һәм Гази Мустафа Кемаль Пашаның якын даирәсенә керә. 1923 елдан үлеменә кадәр Төркия Бөек Милләт Мәҗлесендә Истанбул һәм Карс халык ышанычысы депутат булып хезмәт итә. Парламенттагы эшчәнлеге аның милләтчелек аңлаешының халыкчы һәм дәүләтче якларын ачып сала. Зират банкының ярлы игенчеләргә кредит бирүдән зарурлыгын яклый. Зоңгылдык шахталарындагы эшчеләрнең авыр эш шартларын урында тикшереп, парламент мөнбәреннән җиткерә. 1925 елда әзерләгән, ләкин ул вакытта кабул ителмәгән 99 маддәлек эш кануны өлгесе төрек эшчеләренең хукукларын, минималь хезмәт хакын һәм эш вакытын тәртипкә салучы тәүге реформачы адым була. Ул моны икътисади дәүләт җиһады дип атады. Милли икътисад булдыру кирәклеген ассызыклады, югыйсә сәяси бәйсезлек файдасыз булыр иде. Гомеренең соңгы елларында төрек тарих җәмгыяте башлыгы вазифасын башкарган Акчура төрек тарихы тезисын формалаштыруга зур өлеш кертте. Ул фәнни документлар белән төрекләрнең цивилизация тарихындагы иң бурынгы һәм иң затлы милләт булуын исбатларга тырышты. Чыңгыз ханны Төркия тарихындагы үзәк шәхесләрнең берсе дип санаган аның күзаллавы, аның тарихны ни дәрәҗәдә киң һәм комплекслы аңлавының дәлиле. Юсуф Акчураның төрек милләтчелеге аңлаешы тар бер милләтчелек түгел иде. Ул Балканнан алып Кытайның бөек диварына кадәр сузылган киң географиядә яшәүче төркиләрнең уртак тарих, тел һәм мәдәният берлегенә ышанган. Ул бу бердәмлекне сәяси, икътисади һәм мәдәни хезмәттәшлеккә әйләндерү зарурлыгын яклаган.
Бүгенге көндә Советлар Берлегенең таркалуыннан соң бәйсезлекләренә кавышкан төрки җумһуриятләр белән урнаштырылган мөнәсәбәтләр Акчураның 100 ел элек билгеләгән күз аллавының тормышка ашырылуы. Төрки дәүләтләр оешмасының булуы, Карабахның яудан азат ителүендә Төркия-Азербайҗан кардәшлеге, Кипр дәгъвасында күрсәтелгән катгый турыш, бөтен булар Акчураның идеалларының орлыклары. Акчура 1935 елның 11 мартында җанын тәслим кылганда, үзеннән соң бардык китаплар һәм мәкаләләрне түгел, күз аллавы, идеал һәм юл картасында калдырды. Аның яктылыгында, нурында үскән буыннар җумһуриятны төзүдә саклады һәм бүгенге көнгә кадәр алып килделәр. Садыр Максуди Арсал сүзләре белән әйтсәк, барысы да вакытлыча фани, бары тик мактаулы исемнәр генә үлемсез. Юсуф бей нинди бәхетле, чөнки ул үзе артыннан шундый чын мактаулы исем калдырган. Мөхтәрәм тамашачылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән имин булыгыз. Төрки дөнья шәхесләре. Мөхтәрәм тамашачылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Яршан, интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ Диннә кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлык кыскалыкның 15360 кГц эшлегендә. Төрксат 3А һәм Төрксат 4А Яршны белән www.trtdinna.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән www.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ Диннә кушымтасы аша вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тамашачылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33, Яне Шәһир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.